Әбуталип, Ильясов. Олар ғылмен Әминовтар заты. Мында данлыклы көрәшче Хәлил Әминов аның ағаһы якын гына. Ана шул Хәлил Әминов Курайсыда булган көрәшче. Ул ив киткес көрәшче булган. Башкортстанның 1932 елда бөтә башкорт уеннарында Спартакиадада милли көрәш буенча абсолют чемпион булган Хәлил Әминов. Шун 32 елда баралар Кузбасска Спартакиада народов РСФСРга. Ул сакта казактар әле РСФСРда була. 36 елда алар айрыла союзныйга. 32 елда алар РСФСРда. Башкортларга соперник булалар казактар. Хәлил Әминовка бер генә казакта каршы чыгарга кыймай. Шул хатым гайрәтле. Алалар илтә. Беренче дөнья сугышының 4 Георгий кавалерына полный кавалер орденов Георгий Креста. Неме өчен? Пушкарь. Любой урында пушканы дәһәт кенә атыр кирәк бит. Бу пушка батта неттәбез ат урында хәрәп чыгара. Шул хатымда көчле булган. Шул Хәлил Әминов һөйләгән Әбуталип Алтайга, Ильясовка, Ильяс яран шул бер галисәсен чыгарган. Ильяс аның досы булган. Ана Ягалса тавы бар бит Темәстән кергәндә. Шул Ягалса тавынан барганда утын тәяп, теге арбага ауган. Яңгылыш утын теге Ильястың өстенә төшеп, имгәнеп шул үлеп кала. Ашуны яллап теге бер гали яр сагара. Моны кем Әбуталип Алтай һәләне. Ага Хәлил Әминов һәләгән. Хәлил Әминов өстәвенә тагы Кәрим Дияровтың якын дусы булды. Рәхмәт.